Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында кыскача. Йоршолы шәһәр судында Тукай районының Милли һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы рәисен китерделәр. Моның сәбәбе нидә? Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. 16 төркеме волонтерлары чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрәләр. Сугышчылар өчен нәрсәләр әзерләгәннәр? Бүген Йоршолы шәһәр судына Тукай районының Милли һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы рәисен китерделәр. Аңа чик кую чарасы сойланды. Ират вазифаи вәкаләтләрен арттыруда һәм хезмәт вазифаларыннан файдалануда шикләнелә. Аеруча мөһим эшләр буенча тикшерү судтан билгеле бер гамәлләрне тыюны билгеләүне сорады. Кайсылары бу хакта тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Тикшерү версиясы буенча Валерий Чудаков җир кишәрекләрен тиешле бәядә алыштырмаган һәм дәүләткә 60 миллион сумнан артык зыян китергән. Әлеге җинаять эшенең фигуранты Тукай районының Милли һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы рәисе була. Азат Надыршинны 16 сентябрьдә тоткарлыйлар. Бүген суд утырышы залында ул медицина битлеге һәм капюшон кигән иде. Родзанятие работаете? Нет, уже. В данный момент не работаете. Семейное положение? Жена. Наличие детей на вашем иждивении? Двое несовершеннолетних детей. Какой возраст? 7-10 лет. Ранее судимы? Нет. Хәзер Тукай районының Милли һәм җир мөнәсәбәтләре рәисе хезмәттән файдалану һәм вазифаи вәкаләтләрен арттыруда шикләнелә. Основным задержанием явилось то, что очевидцы указали на Надыршина как на лицо, совершившее данное преступление. Будучи допрошенным в качестве подозреваемого, Надыршин вину признал. Следствие полагает, что необходимо избрать в отношении обвиняемого Надыршина меру пресечения, связанную с запретом его действий, направленных на воспрепятствование объективному уголовному судопроизводству и установлению всех обстоятельств по уголовному делу. В связи с чем следствие просит избрать в отношении обвиняемого Надыршина меру пресечения в виде запрета определенных действий. Мәсәлән, аңа Милли һәм җир мөнәсәбәтләре палатасының һәм Тукай районы башкарма комитетының элеккеге һәм хәзерге хезмәткәрләре белән аралашырга, шулай ук җинаять эшендә шаһитлар, зыян күрүчеләр, шикләнүчеләр һәм гаепләнүчеләр сыйфатында узучы затлар белән аралашырга ярамый. Азат Надыршин да, аның юристы да каршы килмәде. Уважаемый суд, с учетом позиции защитного обвиняемого Надыршина, по заявленному ходатайству следователя по особо важным делам в избрании мер пресечения в виде запрета определенных действий возражений не имеется. Суд тикшерүченең үтенечен канәгатьләндерде. Азат Надыршинга билгеле бер гамәлләргә тыю билгеләделәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. 10 ел җитәкче ролында 2014 елның 18 сентябрендә Наил Мәгъдиев Татарстан Республикасында зурлыгы буенча икенче шәһәр Чаллыны җитәкли башлады. Шушы еллар эчендә Йорчаллы танымаслык дәрәҗәдә үзгәрде. 10 мәктәп һәм 24 балалар бакчасы төзелде. Чаллы алгарышлы үсеш территориясе статусын алган илдә беренче шәһәр булды. Юллар төзелде һәм ремонтланды. Татар һәм рус театрлары биналары, дистәләгән җәмәгать урыннары төзекләндерелде. Төзүче Олимпия, Витязь стадионнары һәм башка спорт объектлары тәртипкә китерелде. Медицинада игътибарсыз калмый. Шәһәрнең барлык поликлиникалары, Кама балалар медицина үзәге, сугыш ветераннары өчен госпиталь, йогышлы авырулар хастаханәсе яңартылды. Нәкъ 10 ел элек Наил Мәгъдиев Йорчаллы мэры булды. Безнең телерадиокомпания әлеге юбилей белән тәбрик итә. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. 16 төркеме волонтерлары чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрергә әзерлиләр. Анна Артемьева, Гүзәл Гафиятуллина һәм Екатерина Шульга шушы көннәрдә йөкне алгы сызыкка алып барачаклар. Ярдәм җыюда бөтен Татарстан халкы катнашты. Сугышчылар өчен чираттагы тапкыр нәрсәләр әзерләнгән? Бу хакта киләсе материалда сөйләрбез. Мәдинә Мөхәммәтҗанова хәрбиләр өчен тагын татлы ризыклар әзерләгән. Аның исәбендә инде 235 килограммнан артык татар милли ризыгы чәк-чәк пешереп җибәрелгән. Бу юлы командасы белән ул 20 килограмм әзерләгән. Неравнодушные жители приносят яички, мед, сахар, все предлагают. Мадина говорит, у нас есть. Я говорю, давайте всегда берем, и вот на их нете все изготавливаем и отправляем туда. Все неравнодушные жители помогают наших челнов, для наших ребят.
Мәдина Мөхәммәтҗанова ай сайын 1 килограмм татлы ризык әзерли һәм узата. Аңа бу эштә Любовь Черепанова һәм София Хамзина да ярдәм итә. Алар 2020 елда халык санын алу вакытында танышкан һәм шуннан бирле бергә. Мәсәлән, Любовь Черепанова чәк-чәк әзерләргә һәм сезнең саклау төркемендә маскировка шелтәрләре үргә ярдәм итә. Приходим, плетем, песни поем, как-то от души все, вот молимся на эти сети, собираем, складываем. Вот каждый день приходим, несмотря ни на что, ни на болезнь. Некоторые даже больные приходят. Вчера вот мужчина пришел после инсульта, он с утра и до вечера, он стоял и плел. Я хочу, чтобы быстрее все это закончилось, чтобы ребята все, как можно, почти, чтобы все вернулись. И вот этот чак-чак пусть им согреет их души и поможет им. София Хамзина Бөек Ватан сугышы ветераны кызы. Аның әтисе 1941 елда фронтка китә һәм 46 елның маенда гына кайта. Шул кызы сүзләренчә, әтисе сугыш турында күп нәрсә сөйләмәгән, әмма һәр вакыт үз иленең патриотлары булырга өйрәткән. Хатын-кыз шулай ук сугышчыларга эчке кием дә тегә. Мы с подругами очень хотим, чтобы наш сладкий подарок был всегда приготовлен с душой, был всегда вовремя доставлен, чтобы им было очень приятно его вкушать. И было какое-то, пусть небольшое, но подспорье для их настроения, для их воодушевления, чтобы они скорейшим вернулись с победой. Бу юлы волонтерлар азык-төлек, медикаментлар, кием-салымнан алып техникага кадәр иң кирәкле әйберләрне әзерләгәннәр. Вот сегодня тоже привезли вкус дома НЧ. Наши девчонки приготавливают супы отличные. Они сушат их, и там очень нравится ребятам. Генераторы сегодня привезли. Вот свечи, окопные свечи тоже привозят нам очень много. Они очень нужны тоже там на фронте. Волонтерлар, активистлар һәм битараф булмаган шәһәрлеләр шулай ук бөтен Татарстан ирешелгәннәрдә тукталып калырга уйламый. Хәзер алар чираттагы гуманитар ярдәмне җыюга тотыначак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим. Рыба Камчатки в Набережных Челнах. Только с 18 по 22 сентября. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.